На старт. Внимание. Бийик кыйма аша сикерәләр янгында сүндереп карыйлар. Янгыннарга каршы өлкәннәр генә түгел, балалар да көрәшә. Зейнең мәктәп укучылары арасында яшь янгын сөндерүчеләр бәйгесе үтте. Задача соревнований – это совершенствование навыков эффективного использования первичных средств пожаротушения и пропаганда профессии пожарной службы. То есть это цель и популяризация пожарной охраны. Александр Бистәсе мәктәбе ярышларга ныклы әзерлек белән килгән. Бәйгедә ел сайын үз көчләрен сыныйлар. Бу юлы да сынатмаска исәпләре. Балалар ярышка бик теләп әзерләнәләр, катнашалар. Быелгы этапта егетләр уже лучшерак выступали, чөнки бер елга старше, можно сказать, инде результат. Ну, мин дә канәгать. Эстафета таләпләре буенча укучылар 4 этапны үтәргә тиешләр. Бийик кыйма аша сикерү, янгын сөндерү костюмын кию, шартлы янгынны сөндерү һәм су сибү җайланмасын җыю. Барысы да вакытка башкарыла. На соревнования я уже второй год езжу. Мне очень нравится. Мы как раз заранее всегда готовимся. Мне нравится это соревнование, потому что пожарная техника. Очень приятно в этих соревнованиях участвовать, и, возможно, я стану пожарным. Бәйге нәтиҗәләре буенча күчмә кубокны 4-нче мәктәп командасы алды, 2-нче урында 2-нче мәктәп, 3-нчедә Сәүәләй мәктәбе калды. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.